Алдагы кутлау сәламебез зур ширклей авылына аша. Бүген үзенең 2-5 юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Махмутова Румия Мисалим кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны зур ширклей авылы мәктәбенең 2нче Б сыйныф укучылары һәм әти-әниләре кутлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Инде 2нче ел без кадерле һәм хөрмәтле булган укытучы апабыз белән белем иле буенча атлап киләбез. Тырыш, акыллы, тәвәккәл, үз эшен яратып башкарган апабыз канаты астына безнең балаларыбызны җыеп, аларны һәрберсен дә танып һәм яратып өлгереп, сиздермичә генә белемгә мәхәббәт уятып алга атлата. Алар өчен ул укытучы апа гына түгел, чын дус, 2нче әни дә була алды. Аның тәҗрибәсе олы, 30 ел мәктәптә хезмәт итеп, чын остаз булган. Кадерле апабыз, сезне ихлас күңелдән юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Сез гомерегезнең иң авыр, әмма кирәкле хезмәткә багышладыгыз. Сайлаган хезмәтегезне яратып, бирелеп, зур җаваплылык белән башкарасыз. Сезнең һәр эшкә иҗади якын килә белүегез, зур оештыру сәләтегез, рухи байлыгыгыз укучыларга һәм хезмәттәшләрегезгә үрнәк булып тора. Күркәм юбилеегыз уңаеннан сезгә рух ныклыгы, җан тынычлыгы, саулык, сәламәтлек телибез. Алдагы көннәрдә балаларыгыз, ыныкларыгыз, туганнарыгыз өчен кадерле кеше булып, аларның шәфкатен, мәрхәмәтен һәм ихтирамын тоеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Аппак булган авыл урамнары, талгын гына йомшак кар ява, таныш сукмак буйлап, ашыга-ашыга Румия апабыз мәктәпкә бара. Канатланып бара, ышынып атлый, дәфтәр тулы сумка кулында, шаян йөздә бәхет ышкыннары, изгелекләр һәрчә куенда. Бу дөньяның гүя бар шатлыгын укытучыбыз үзенә җыйган. Кечкенә генә җитез бугавдәгә тау кадәрле шәфкать, наз сыйган. Аның сабырлыгы һәм ныклыгы бик күпләрне таңга калдыра. Ярдәм кирәк чакта кул сузуы кешелеклелеге гел сокландыра. Мәктәп сукмакларын урый-урый, юбилейда җиткән, рәхим ит. Хатын-кызның яшен сорамыйлар, күңел һаман 18дә бит. Киләчәктә тагын бик күп еллар бергә-бергә язсын яшәргә. Насыйп булсын саулык, шатлык белән тормыш ямен тоеп яшәргә. Чын күңелдән сезне шушы олы бәйрәм белән тәбрик итәбез. Бүген сезгә апа иң изге теләкләрне бүләк итәбез. Яз бураны җәйгән җәймәсен, Румия апабыз бүген бигрәк чибәр, бигрәк сылу күзләр тимәсен. Хөрмәтле Румия Мисалимовна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Yıllar үтә, искә төшә, шаулы мәктәп еллары. Укытучым сезнең яныга алып кайта уйлары. Укытучым сезнең яныга алып кайта уйларым. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә. Яратып ачтыгыз сез атлаулы фән серләре. Армый талымый яуладык без биек белем үрләре. Армый талымый яуладык без биек белем үрләрен. Рәхмәт сезгә, укытучым, тирән белем биргәнгә. Рәхмәт йөрәк җылыгызны безгә тигез бүлгәнгә.
Bilemili aşkışları var bit sizning kullarida. Siz qabızgan yaktı odalar mayak kebek yollarda. Siz qabızgan yaktı odalar mayak kebek yollarda. Rahmet sizge o'qituvchim biren bilim bilganga. Rahmet yere jalg'izini bizga tegiz bo'lganiga. Rahmet sizga o'qituvchim biren bilim bilganga. Rahmet yere jalg'izini bizga tegiz bo'lganiga. Rahmet yere jalg'izini bizga tegiz